карга тиренеп килгән алтын юбилейын бүген Яңа Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Әлфия Хәлилулла кызы Яфарова да каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны беренчеләрдән булып яраткан тормыш иптәше Илдус. Улы Илгиз, килене Гүзәл, оныгы Ясминочка, кызы Альбина, кияве Тәфик, оныгы Амелия котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Алтының белән бер тормыш сукмагы буйлап атлап килүебезгә инде 29 ел тулды. Күз алдына китерергә дә бу санны кыен. Әйтерсең әле кичә генә мин сиңа гашыйк булып, егет һәм кыз буларак йөрдек. Әмма күп күргән авыр мизгелләр һәм шатлыклы көннәр безнең уртак тормышыбыз багажы булып, чын барлыкка кайтара. Әлфия минем чын мәгънәсендә алтын кеше. Гаиләдә үз урынын белеп, барлык вазифаларны да үтәп килә. Минем өчен яраткан һәм яратылган тормыш иптәше. Ике татлы балабыз өчен Газиз әни. Балдан да татлы булган оныкларыбыз өчен сөекле әбекәй булып та тора. Җан юлдашым, йөрәк дәвам. Мин сине бик яратам һәм аеруча хөрмәт итәм. Язмышыма сине язган өчен бик рәхмәтле булып яшим. Чөнки син яннарымда булмасаң, мин дә чын ир бәхете күрмәгән булыр идем. Теләгем бер генә, күгәрченнәрдәй гөрләшеп, парылы килеш, парак кошлардай һәр вакыт бергә булып, бала оныклар бәхетенә куанып кына картаярга насыйп булсын. Алмадай алсыланган йөзләреңнән үбәмен, күзләреңдә элеккеге яшь кызны тик күрәмен. Мин һаман да гашыйк булып йөрим сиңа, кадерлем. Мәхәббәтем сүрелмәсен, бик яратам бәгырем. Балаларын бүләк иттең, әти исемен йөртәм. Зарыгып эштән кайтканны һәр вакыт бит мин көтәм. Алтын кулларың пешергән һәр ризыгың сөямен. Бераз гына күрми торсам, сагышлардан көямен. Җылы ләйсән яңгырдай карашын тынычлата. Һәр бер татлы сүзең синең яратканын юата. Йылмай да син, шатлан бүген, бәхетле син дөньяда. Гел шатлыкларга күмелеп яшәші син алда да. Тагын бер кат сөям димен, сүзләремнән оялмам. Ышан, Әлфук, синнән башка бер минут мин тора алмам. Кушылу көннәреннән алып, бүгенге көнгә кадәр күгәрчендәй гөрләшеп, әти-әниебез парак кошлар мәхәббәтен татып, 29 ел бергә гомер кичерәләр. Ике балалары да инде үз ояларын кырдылар. Бәхетле итеп аларга оныклар да бүләк иттеләр. Матур картлык көннәрен алар һич кенә дә ялгызлары каршы алмаячаклар, Алла бирсә. Әниебез килене, кияве өчен дә кайнана түгел, үз дуслары, әниләре була алды. Тырышлыгы, уңганлыгы таң калдырырдай кешебез балаларын һәм күп санлы туганнарын, дусларын, кода-кодагыларын үз өендә кунак итәргә ярата. Әни дигән бөек исемне яклап чыга алган. Ике баласына иң кадерле фәрештә булып, төннәрен йокламаган, көннәрен борчуда үткәргән кеше ул безнең әни. Аның сыман безнең өчен кадерле кеше бүтән галәмдә юк. Әниебез бик йомшак күңелле. Әтием белән безне, балаларын мәхәббәттә үстерделәр. Олыгайдык күптән, ләкин Газиз әниебез өчен һаман сабый калдык. Ул гел безнең хакта борчылып яши. Әнием акыллы, сабыр кеше. Кадерле кешебез, әникаебыз. Бүген юбилейың белән котлап, иң зур теләгебез әти белән бергә озын-озак, саулыкта, иман байлыгында матур гомер итегез. Сез исән булсагыз, без бәхетле булырбыз. Иртән торып бүген дуга кылдым. Әниемә саулык сорадым. Көне нинди матур, күрәсезме? Бәйрәмеңә аны юрадым. Әниемә күз тимәсен әле. Һаман шабып йөри гел эшләп. Бер минутка ял итергә аны утыртып табыла тик көчләп. Утыр әле, әни, яннарыма. Кабул итче безнең теләкне. Бирер идек килсә хәлләрдән ул яп-яшь булган яңа йөрәкне. Яшәтер дә идек меңәр еллар синең янда рәхәт булуы. Нинди бәхет, балаларым дигән сүзләреңне ишетеп торуы. Котлы булсын, әни, туган көнең. Теләгебез сиңа исәнлек, бирсен Раббым бәхет, сәгадәтен, гомер азагына җитәрлек. Кадерле Әлфия Хәлилулловна, якыннарыгызның теләкләрен күркәм җыр дәвам итә. Әйдәгез, бергәләп рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Кояш булып балкып кердең син минем күңелемә.
İndi nice yıllar biz senin bilen ikev bir. Rahmetlimin sina şul tiklim, rahmet sina minim cimişim, rahmet sina ulapız için, rahmet canım kızapız için. Rahmetlimin sina şul tiklim, rahmet sina minim cimişim. Buyga ko'p jitdi indi o'sa bizni balalar. Nasip etsin Xudoyolarga da baxt shodliklar. Shitaklashib turmush kutamiz, sinovlarni birga o'tamiz. Ingni inga qo'yib, umr yo'lin birga uzamiz. Rahmat senga Alloh biz uchun, rahmat jonim qizi biz uchun. Rahmetlimin sina şul tiklim, rahmet sina minim cimişim. Turmuş bulgaç bulgandar indi türlü şoklardan. Sabır bulabilding sen yatmış bizni sınaganda. Shitaklashib turmush kutamiz, sinovlarni birga o'tamiz. Ingni inga qo'yib, umr yo'lin birga uzamiz. Rahmat senga Alloh biz uchun, rahmat jonim qizi biz uchun. Rahmetlimin sina şul tiklim, rahmet sina minim cimişim. Rahmet sina Alloh biz uchun, rahmet jonim qizi biz uchun. Rahmetlimin sina şul tiklim, rahmet sina minim cimişim. Rahmetlimin sina şul tiklim, rahmet sina minim cimişim.